Әссәламә галәйкүм, хөрмәтле дуслар. Хәзер мин сезгә чын татар чәен пешерү ысулын күрсәтергә уйлыймын. Әлбәттә, кибетләрдә чәйләр күп, алар төрле, анда карасы бар чәйнең, кызылы бар, бирюзовые бар, ак чәйләр дә бар. Дөньяда барысы 6 төрле чәй исәпләнә. Без менә ул чәйләрдән иң яратканыбыз безнең иман чәе. Мин хәзер күрсәтәмен сезне иман чәен ничек итеп пешерү ысулын. Менә магазиннарда бар шундый чәйләр. Алар бер караганда шундый яхшы кебек, ну, аларның бернинди дә файдасы юк. Хәзер менә алабыз кайнар чәйне, кайнар суны. Шул кайнар суны алып, иң тәүдә шул кайнар су белән җылытабыз менә бу чәйнекне һәм алабыз, алабыз иман чәйне. Теләсә кайсы, менә алабыз ферментация үткәнен. Бу ферментация үткән кап-кара. Ә менә кояшта ферментация ясалганы, алары әзрәк Сар, сорырак. Сорырак. Менә без пичтә ферментация ясалган чәйне алабыз. Салабыз чәйнеккә. Менә шул икәү итә. Ул изелмәгән, бетмәгән, бер дигән. Өчне салсак та була инде. Һәм Кайнар чәйне, әле ул менә әле кайнаганны алдым мин. Салабыз шунда кайнар чәй, су. Менә парлары чыгып тора. Тулыр тулмас һәм ябабыз. Әйтергә кирәк, 100 градуслы кайнап торган чәй белән, чәй белән пешермиләр иман чәен. Иман чәен 90-95 95-95 градуслы су белән пешерергә кирәк. Тагы да менә әйтәмен, җәй көне чәйгә кушырга бик күп үләннәр күп. Менә сары мәтрүшкә, аны җыеп шулай корытабыз. Пыяла савытта саклау рөхсәт ителми. Кирәк менә мондый савытларда аны сакларга, кояш төшмәгән. Ә без пыяла савытлы та сакланган чәйләрне, үләннәрне алып куябыз караңгы җиргә. Менә иман чәйнең чәчкәсе җыелган. Ул шифалы, ул медицинада кулланыла. Һәм ул төрле-төрле шәйләрне кушып, шундый ассорти да ясарга мөмкин. Бында дару үләннәр дә бар, иман чәй дә бар, сары мәтрүшкә дә бар, төрле-төрле үләннәр белән ассорти. Менә тагы нәрсә әйтәсе килә. Әле бая әйтеп үттем, дөньяда 6 төрле чәй бар дип. Ул чәй Кытайдан чыккан. Кытайда 3000 ел элек чәй эчә башлаганнар. Ә менә шелковый путь дип әйтәләр бит әле. Шул шелковый путь аша безнең татарларга да килеп килгән. Татарлар, татарлар чәйсез, чәй эчмичә яшәмәгәннәр бер вакытта да. Татарның өстәлендә һәр вакытта да чәй булган. Дуслар килсә дә, болай тамак ялгар өчен дә һәрвакытта шулай чәй пешереп, чәй пешереп, кунакларны чәй белән сыйлаган булганнар. Ә чәйне үзен генә, коры чәй генә эчергә ярамый, аның файдасы булмый. Чәйне эчкәндә бернәй нинди пешергән әйберләр, чәк-чәкләр белән, өчпочмаклар белән эчәргә тәкъдим ителә. Чәйдә бик күп витаминнар, анда иң күбе С витамины бар. С витамины үз без белүчә, белгәнчә, ул бик файдалы, салкын тигәннән дә. Шулай ук анда бар кофеин, кофеин менә кофеин ул Кофеда да бар, чәйдә дә бар. Ул хәтерне яхшырта. Менә хәтерегез начар булса, чәйне күбрәк эчегез, хәтерегез яхшырыр, дуслар. Чәйнең файдасын сөйли башласаң, ул бик нык күп. Менә Менә ак чәй ул хатын-кызларга файдалы. Имбирь кушып эшлиләр. Алар өчен махсус ул ак чәй эчергә тәкъдим итәләр аларга. Ә безгә инде ирләргә кара чәй, кара чәйнең дә бигрәк менә ферментация үткән иман чәе. Ул кешегә энергия, көч бирә, кодрәт бирә. Шуның өчен, хөрмәтле хатын-кызлар, ирләрегезгә кара чәй, иман чәен пешерегез. Бик файдалы. Тагы да нәрсә менә чәй турында әйтер идем. Безнең ата-бабалар гомер буе чәй белән чәй эчтеләр. Кунак килсә дә, баягы әйтеп үткәнчә инде, без дә бала-чагалар гел чәй эчтек. Чәйне төрле илдә төрлечә эчәләр. Безнең якта чәйгә сөт кушып эчә торган иде. Ә менә кайсыбер татарлар Башкортстаннан, Татарстаннан читтә үзләрен кайсыбердә без мишәрләр, татарның каймагы диләр. Алар татар каймаклары чәйне сөт белән эчмиләр. Алар чәйне чәй килеш кенә эчеп өйрәнгәннәр. Тагы нәрсә чәй турында әйтергә була? Нәрсә әйтәм инде? Ул бик нык безнең файдалы татар чәе. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сау булыгыз.